Хайырлы күн баршагызга дагы. Бүген безгә кунакка Эльмира Тәтишкә килде. Ришат Фазлы Әхмәтовның тормыш иптәше, куар бураннардан курыкмыйча, ырып, җырып, остановкада машиналарны калдырып, көртләр аша, менә шундый кыю кыз килде безнең яныбызга. Әйтәк саңа бер кат кул чабып алыйк. Монда үзебез генә булсак та кул чабып, овациялар булачак. Эльмира, синең белән әңгәмәләрне izlep карадык. Ришат турында без бик күп әйбер беләбез, ә синең турында никтер бик сөйләшмибез шикелле. Үзең ничек уйлыйсың? Привет, хәерле кичләр. Исәнмесез? Илгизә, очень рада сине видеть. Мен де 50 на 50, потому что татар классында 4-нче класска хәтле укыдым. Татарча, өйгә кайтканда әни мине татарча, только мен белән татарча сөйләште дә. Татар телен онытмадык, сөйләшергә гел сөйләштек. Поэтому нормально. Если әзгенә русча сүзләр кушсам. Ярый, әйдә. Менә сезнең турында артык бер мәгълүмат та юк. Әйтеп үттем инде, менә салам өйемнән энә кирип эзләгән шикелле. Нишләп менә шушындый сер саклап яшисең? Белмим, но минем ничектер үзем турында мин бер кайчан да сөйләргә яратмыйм беренчедән. Икенчедән, үзе менә килеп кеше минем янга килеп сораса, конкретно сорау биреп, мин җавап бирәм. Вот. Мин ничектер менә шоу-бизнеска кергәч, Ришат белән йөри башлагач, мин турында бит күп яздылар. Курчак, ясалма, шундый, такая сделанная диләр дә. Аннары мине уже кеше күргәч, в настоящее время миңа уже әйтәләр, Эльмира, син оказывается такая другая, такая настоящая диләр миңа бөтенесе. Ягъни сез бит кешегә ышанып яшәргә ярамый, үзең күзеңә, үзең колакларыңа менә килеп кеше белән сөйләшеп, белеп кешене, аннары гына можно судить. Поэтому менә мин эшләп киттек тә бергә Ришат белән, кешеләр белән танышып, уже артистлар белән, шоу-бизнеста эшли торган кешеләр белән, и уже үземне күрсәттем, на самом деле, какая я есть. И шуннан уже довериегә кереп, уже кеше уже миңа отношение по-другому. Бүгенге көндә миңа җиңелрәк, скажу. Кеше тартыла, энергетика шундый, сизелә инде, да? Вот Илгизә тоже. Меня күргән саен миңа дагы йөрисең постоянно, миңа приятно. Энергетика. Эльмира белән без беренче тапкыр гына күрешмибез инде, аңлашылгандыр. Без инде күптәннән таныш. Эльмира ул шундый җиңел кеше дип әйтергә инде. Менә аңа һәр вакыт язасың, ул шунда ук җавап бирә. Әйдә эшлибез, әйдә, бер ничектән каршы килгәне юк. Менә шуңа күрә шундый җиңел аның белән эшләргә дип әйтәсем килә әле. Мактыйм әле үзен. Рәхмәт Илгизә. Мин бик мактаганны яратмыйм, конечно. Күрсәтеп бетерәсез зато. Это шешимдә җыймакчы булдым син әйтәң, туздырып утыралар. Юк, менә бит бик матур шештәр. Рәхмәт бик зур. Тимәсен. Үземнеке, если что, үземнеке. Синең балачагың турында сөйләшеп китәсем килә әле. Минем балачагым менә ничек үтте. Син менә гомумән синең тышкы кыяфәтеңә карап дип әйтим инде, син бик ухоженный, шундый бик матур, шибәр кыз дип әйтим инде, һәм синең ничектер авылда печән җыеп, там сыер сап йөргәнне мин күз алдына да китерә алмыйм. Син вообще хәзер в шоке буласың на самом деле. Ул матурлык ничектер генетически, наверное, рәхмәт әниемә, Алла Тәгалә, что мин шундый вот от природы шундый үзем симпатичный булганга, мәктәптә дә мине гел мактыйлар иде, Эльмира шундый матур дип. Мине мәктәптә вообще Эльмира түгел, Эля диләдер иде. Эля, почему-то даже журналда язалар иде. Может быть, Эльмиралар күп булгандыр безнең, белмим. И косметолог, на самом деле, мен күп акча түләмим. Ничектер менә минем үземне апам бар, туган апам да. Ул миннән 2 яшькә олорак. Ул миңа күп советлар бирә. Мин гел спортта идем. Шунысы да бар. Потому что кеше, когда спорт белән шөгыльләнә, ул бит кеше думает, мен спортзалга барам, вот там попу накачай, ноги накачай, руки, там пресс булады. Юк, син когда качаешься, синең даже на лице мышцалар эшлей. Понимаешь? Син даже битләрең матурая. Поэтому мен бит кызларга гел мотивация әйтәм. Килегез, хотите, мен сезне бесплатно потренируем. Мин вообще за красоту во всем мире. За здоровье и красоту менә. Теңеләрегез кем алар турында да сөйләп китегез әле. Минем әни обычно Камыск үсте ягыннан, үзе туып үскән шунда, где-то 16 яшьләреннән ул Казанга килде. Казанга килеп, Мелита дигән фабрикада эшләде, общежитиедә тордылар алар. Вот. Кстати, шул общежитие янында аннары мин квартира снимать иттем, ничек туры килгәннән шулай. Башта Мәскәүдә тордым бит укыдым. Аннары Мәскәүдән мин Казанда мин квартира снимать иттек кызлар белән. И миңа әни әйтә, нинди урамда торасың диде. Ну, когда ул килде миңа кунакка,
Мен айттым ботанический. Ничего ботанический. Мен ботаническийда тұрдым дей. Акасалар когда милитияда шуба бар бейді теге фабрика теге тұрған. Шубалар теге тұрған. Вот анда аларның бар еді өзлерінің общежитиялары шунда тұрғандар. Акас мен через дорогу вот тұрғанмын. Жіктер мене тура келген, әне яш вақытта шунда тұрған. И мен все равно яш инде пока. Балашақ мені вообще ауылда өтті. Менің әни белән әти, мен 4 яшьтә булганда, к сожалению, алар развелись отдельно. Но без әти белән постоянно общались. Безнең теге юк иде шундый обидалар нидер, әйберләр юк иде. Без әти үзе торды үзенчә, әни үзенчә. И менә җәй мәктәптә каникуллар булганда, әни безне илтәдер авылга, Каматамагына, без авылдан да яшәдек хәбиләр, бабайлар белән эшләп үстек. Поэтому эшне нәрсә икәнен мин беләм кадерен. Пешәнгә дә, чигендергә дә чыгадыр, чигендерне әле утап чыккач, күршеләренекенә китәдерик, понимаешь? Анар теге саламны җыясың өстә крышада. Үзебезнеке бетәдерик тә, күршеләренә күчәдерик булышырга. Вот, шулай буладыр. Анар тағы дәрс эшләдек без анда авылда. Ашарга пешердек инде, йөрдек шунда. Но самый миңа ошаганы инде балык тоту булды. Мен сәгать 5-тә торып, әле 4-ләрдәме әби торадыр. Мин где-то 5-ләрдә торадыр, инде балыкка чыгып китәдер кичкенә вакытта. Ничектер чыкканмы, мин үзем генә кармаклар алып китәдер. Кичкенә балыклар тотып, мин аларны сушить итеп, тозлап, ничектер элеп куядыр. Представляешь, менә вот шундый балачак үтте минем. Менә бит әти-әниләре кызганычка каршы аерылышты дип әйтеп үттең инде. Алай булса да, әти белән дә, әни белән дә яхшы мөнәсәбәтләр саклап кала алгансың. Мен кичкенәдән ничектер менә жулик булдым инде кичкенә вакытта. Минем апам спокойный кыз иде, прям женственный. Мен гөләйтте, малайлар белән сугыша бирде, машинкалар уйнап бирдем инде теге кичкенә машиналар белән. Рогаткалар сап кызларга бирәдер рогаткадан. И вот единственный әти мине ырышадыр инде, әйтәдер менә ике лезянка модага чыкты, зур лезянкалар, шундый пластмасса. Минем апама голубой лекте, миңа яшел лекте. Мин әйтәм, апама әйтәм, әйдә минекен калдырып торыйк иде пока. Минеке белән, синеке белән киттек әле. Миңа бит горкадар ярамый, нормальный кеше кая, нормальный балалар да шуалар. Миңа кирәк иде шундый, чтобы интекәсе. И мин анда бар бит теге агачның теге нәрсәсе әле. Теге кусочек торчит бит әле. Шул әйбергә утырдык, апа белән бергә. И сразу лезянка ярылды. Беренче көне үк. Алган күнендә үк. Әйтте миңа әти, все, сиңа только тимер әйбер генә бүләк итәм ди. Только тимер. И шул тимердән соң, кстати, вот нәрсә әйтәсем килә. Бәйләп дә, мин бит фигурный катаниягә киттем. Әйе, шуда мин бөтен җирдә беренче урыннар алдым. Мәктәп өчен выступать иттем. Менә минем бар иде тренер Уфимцева. Фамилиясы, может был качан булса да күрер бу интервьюны. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә, шундый характер миңа бирде. Мин хоть и жулик булсам да, у меня гел әйтәдер, вижу цель, не вижу препятствий диядер, и клакка гел әйтәдер, хоть синең эталарың, конькиларың ишеп китсә дә, босиком биги, хәлең бетсә дә, все равно ползи диядер. Менә у меня шундый характер бирде, бер качан да тукталмаска, только алга ди, алга, артка карага ярамый. И шуна менә киттем минем, и мен анар каратега кирип киттем. 10 егет идеме, 12 егетме, мин үзем генә идем каратеда. И анар малайлар белән сугыша башлады. Менә шуннан китте инде ул менә характер ничектер. Анар әни все-таки кызым диде, может быть, танец макрамега кертте мине теге шигырьгә. Мин аннан качтым. Әйттем барам дип, но мин йөрмәдем анда. Әнине чтобы ачуландырмаска, мин әйттем барам, ә үзем качып кына каратега бардым. Үзем макрамега барам дип, понимаешь? Шундай хәлләр баскетболга. Билләхи жулик булган соң. Әйе, шулай менә. Димәк, полицияга эшкә керүдәген инде шушы характерга бәйләп булгандыр инде, әйме? Спорт бит мине өйрәтте дә, алга только барга. Именно кичкенә вакытта авылга кайтканда, мин әни, әби бабай янына киләдер инде, миңа бабай әйтәдер. Кстати, аның кушаматы безнең авылда иде, прокурор диделәр иде. Прокурор. Мин бабайга киләдер инде, миңа әйтә: Эльмира, кем буласың үскәч? Мин прокурор булам. Хотя мин вообще белмәдем кем икәнен прокурору. Мин әйтәм, мин син кебек прокурор булам ди. Ул мин бит прокуратура, мин кушамат кына прокурор ди. А мин прокурор булам. И вот шуннан менә китте, мин үземә цель куйдым. Анара менә мин мәктәптән соң башта 4нче класска хәллә татар гимназиясендә укыдым. Анара с уклонением юридическая кердем. Анара колледжны бетердем юридический, анара Мәскәүгә юридическая кердем. Менә шулай китте да, и мин уже Казанда дознаниегә кердем, ИП в отдел полицияга. Шунда и минем, как говорится, мечта сбылась. Хыялларым чынга ашты, менә дөрес әйткәндә. Анда эшләгәндә нинди эшләр белән шөгыльләндең син гомумән? Нинди званиягә хәтлек заслужилась дип әйтим әле?
Ну, званиялары бик үсмәдем пока, конечно. Әле мен анда 2 ел гына эшләдем сейчас. Звание минем кечкенә генә пока дип инде. Может быть, когда-нибудь мин, может быть, тагын восстановиться итәрмен. Мин инде Ришат белән яшәп киткәч, бар иде минем шундый уйлар. Я Ришат, может быть, мин восстановиться итәм, мин ничектер менә тарта күңел анда. Юк инде, давай бергә эшлибез лучше. Син продюсерга вообще шәп ди, булдыра аласың ди, синең хватка бар ди. Егер ну хватка булгач, мин бит үзем полициядә эшләргә тиеш, дальше развиваться. Менә минем дус кыз бергә эшли башлады аның белән. Мин бит 3 елдан соң увольняться иттем. Ул калды, и уже подполковник был следственный комитетта. Дус кыз. Менә. Миннән дә карыйм, миннән аның да мин дә хәзер, наверное, подполковник булыр идем. А кайбер вакытта мин уйлыйм, может быть, мен спорт буенча барга кирәк иде, потому что әни белән әти утырып сөйләштеләр минем турында. Әти сорады, кая кертәбез Эльмираны? Спортка кертәбезме, юридическийга кертәбезме? Әни әйтә, давай юридическийга лучше, прокурор буласы килә бит инде, поколениены бозмыйбыз ди. Әти әйтә, давай, может, спортка лучше, хваткасы бар ди кичкенәдән. Почему мин спортка әти әйтте? Потому что мин кичкенә вакытта, әни эштә вакытта, кич белән кайта, уже караңгы бит инде, я керәдер иде. И минем апамның исеме Гүзәл, Гүзәлдән сорыйдыр. Гүзәл, Эльмира кая? Белмим ди. Урамга чыга ди, күршеләр сорыйдыр. Эльмира анда ди, катокта. То есть мине беркем дә өйрәтмәде катокка барга, күрсәтмәде, ничек теге на коньках кататься да. Мин ул свидетельство вообще чүпрәккә әйләнгән иде. Свидетельство бирәдем дә, миңа коньки бирәләр иде мәктәптә. И мин көне буе менә шул конькида йөридем, даже ашарга кайтмыйдыр мегә. И әни мине шунда табадыр. Мин ничек менә ул природадан бирелгән, что ли, белмим инде, кичкенәдән. И әни шуны, әти шуны эләктереп алды да, кара әле моны дар бар бит. Үзе аякка басып, үзе егылып, үзе басып шуга башлады. И вот кем белгән дә ничек, или может полициядә эшләп мин подполковник хәзер булыр идем. Или спортта мин хәзер мастер спорта булыр идем, да? Но менә ничектер менә минем тормыш Ришат белән тоташтырды, мин продюсер булдым. Ришат мине продюсер ди инде, но мин администратор дим. Продюсер бит аның эше күбрәк. Вот, но без бергә Ришат белән бергә эшлибез инде. Менә Ришатның соңгы арада концертлары белән бик теге зур җитди проблемалар килеп чыкты дип беләм. Һәм хәзер яңа концерт белән Ришат кире кайта сәхнәгә. Менә бу концерт турында да сөйләп китсәң иде, Эльмира. Дә Салават Фатхетдинов белән концерт куябыз. Ул вообще иң алдан сөйләп үтәм, ничек берем предусловиясын. Без Ришат белән йөри башлагач, мин анардан сорадым. Я говорю, Ришат, синең бармы хыялларың, мечта? Ул әйтә, минем 2 хыялым бар ди. Беренче ди вертолет. Икенчесе Салават белән концерт кую ди. Я говорю, ну вертолетны пока алып куябыз. Алып булмай. Әле пока эшләргә вертолетка кирәк. Икенчесен Алла бирсә, әйдә Салават абыйга күрсәтәбез, эшләреңне, җырларыңны, булай гына Салават абыйга килеп концерт куябыз дип, дөрес булмас дип сөйләштек тә без аның белән. Менә Аллага шөкер 4 ел эшләп, концертлар куеп, яңа җырлар чыгарып, народный стильдә күбрәк инде. Күбрәк менә эшне күрсәтеп, уже Салават абыйга килеп, аяклар дрожали, конечно, Салават абыйга килеп, уже Ришат үзе сорады, Салават абый, минем хыялым бар иде, как раз 35 яшь тула юбилей концертына бергә дуэт җырлаймы, концерт куймы, ничек менә карыйсыз шуңа дип, 2 атна көттек ответны. Җавапны, представьте, 2 атна үттек, мин йокламадым, иртә белән телефонны карыйбыз сразу, ответ бармы, юкмы. 2 атнадан соң шалтыраттылар да безне администраторлар, Салават абыйны әйттеләр, Аллага шөкер, Салават абый Ришат белән концерт куя ала бирсә диде. Так обрадовались, Аллага шөкер, мы вообще прыгали до потолка. Это было достижение дип әйтә алам, потому что Салават абый укучылары белән куя бит концерт, получается, Данир Сабир белән куйды, Рифат Зарипов белән куйды, Танка белән куйды ул. Булды бугай да? Хәтерләмим. Мин вот белгәннәрен әйтәм инде да, и вот Ришат Фазыл Әхмәтов белән куя хәзер Алла бирсә. Молодец, Салават абыйга бик зур рәхмәт, шундый менә укучыларын шундый зур дәрәҗәгә күтәргәнгә. Шул достижение. Бу концерттан нинди шәп кенә ачышлар булыр дип мин аны өметләнәм инде. Менә бөтен секретларын берсен алмыйм пока, потому что безнең бу мондый концерт булган юк, точно татар эстрадасында әйтә алам, точносын. Монда безнең әле бит Гөлнар Сафарова парала бирсә. Вот, безнең хәзер җырларны туплыйбыз, репетициялар башланды. Бик көчле концерт була. Бер секретын гына әйтәм.
Ришат Фазил Ахметов имтихан бере Сауат абыйга халық янында. Нинди зур эш була, нинди зур концерт була. И менә шул имтиханны карар өчен халык килергә тиеш, карарга тиеш шуны. Менә шунысы бар. Остальное әйтмим, все, секрет. Бик кызык булачак. Сюрпризлар да булачак, аны тоже сөйләмибез пока. Аны кызыгы бетә бит инде анарга сөйләсәм. Оңашылды, демәк инде концертка килергә сәбәпләр бар инде. Бар. Менә полицияда эшләү турында сөйләштек. Хәзер без инде Ришатка күчтек әкренлегенә дип әйтим инде. Сезнең танышу тарихын барчабыз да белә шикелле. Менә Ришатның ничек тәкъдим ясаганын, нишләптер синнән сорамыйлар. Шуңа күрә үзем сорага булдым әле. Ничек Ришат тәкъдим ясады? Ришат вообще кызык кеше ул шулай, если честно. Сәне белсәгез, өчен сәхнәдә ул бер кеше, я кайткач икенче кеше, шундый кызык инде ул. Мен гел әйтәм, Ришат сәхнәгә чыккач, син можешь вот шундый юмористический булырга идея кебек. Идея аны белән шикелле беләсең. Юк ти, мин бит народный артист, мин шундый үземне тыйнак тотырга тиеш, спокойный. Я говорю, яра. Вот, мин бит күбрәк шундыйрак, вот, веселыйрак, мен шундый юмор белән күбрәк. Ришат ул серьезный, вообще серьезный. Әйбер әйтсәң дә ул Ришат диргә. Вот. Тәкъдим ничек ясады, вообще кызык әйбер инде ул. Бер журналистка, кстати, сораган юган турында. Молодец, вообще молодец, прям в точку попала. Ничек булды. Ришат Фазил Ахметовны чакырдылар, тәмле көрәш программасы TMTV үткәрә бит, Булат Бәйрәмов апара. Тәмле көрәштә анда бит ашарга пешерәләр алар. И Ришат Булат Бәйрәмов әйтә Ришатка, может, пора уже тәкъдим ясарга, сез бит инде уже 1 ел почти йөрисез Сатишка белән ди. Точно, как раз менә мин сиңа әйтәс идем ди, как раз менә, чтобы бөтен кеше алдында, телевидение алдында, мин хочу әйтергә тәкъдим ясарга. И тәкъдим ясады, матурым, Татишкам, мин сине бик каты яратам, все, безгә пора жениться, я хочу, чтобы ты моей женой стала дип инде сөйле. Самое главное нәрсә, ул бит аны төшергәннәр бит инде заранее телевидениегә да. Аны бит әйттеләр, кайчан күрсәтәләр. Ул миңа әйтергә тиеш иде бит инде аны. Кайчан күрсәтәчәген. Мин бит аны белмим. Ул аны получается, миңа дус кызлар смс-калар язалар, шалтыраталар. Поздравляем тебя, Эльмира. Я говорю, нәрсә белән поздравляем? Ты ведь замуж выходишь? Я говорю, за кого? За Ришата. Я говорю, кто сказал? Ну вот только что телевизордан күрсәттеләр. Демәк, сез карамагансыз инде. Я карамадым. Я говорю, Ришат, так не пойдет. Яңадан тәкъдим ясады. Антында инде чәчәкләр белән килеп. Чәчәкләр белән уже идея матур итеп тәкъдим ясады. Ришатның административ эшләрен үзең алып барасың дип беләм. Бергә эшләгәндә сезнең гомумән бәхәсләр чыкмыймы? Кем нәрсә өчен җавап бирә? Ришат үзе ничек сәхнәдә тотырга, үзе ничек сөйләргә, ничек җырларга, бөтен җырларын 28 җыр җырлый икән, полностью ничек тере тавышка җырлап, бер чтобы ошибка булмасын өчен менә ул гел шуңа әзерләнә. Мин уже административ эшләрен эшлим инде. Телефонда сөйләшәм, ничек группаны белән сөйләшәм, туплыйм музыкантларны экраннар буенча, тегесе сценарийлар буенча. Вот мин шуның өчен отвечаю инде, җавап бирәм. Ул күбрәк инде сәхнәдә. Демәк, Ришат иҗат өчен җаваплы инде. Җырларны сайлау. Мин уйлыйм, алай дөресрәк. Артист кеше, каждый кеше үз эшен белергә тиеш. Ведущий, алып баручы, ул алып барга тиеш. Биюче ул биергә тиеш. Музыкант, гитарист икән, гитарда уйнарга тиеш. Баянист булырга тиеш, баянда уйнарга тиеш. Шулай Ришат та минем белән согласится. Дип уйлыйбыз. Без анда сөйләштек ул темага, без постоянно сөйләшәм аны темага, что Ришат әйтә, мин алып баручы түгел, мин җырчы ди. Мин җырчы, мин җырларга тиеш. Но ул все равно менә бергә без анда 4 ел эшли башлагач, күбрәк сөйләшә башлады ул сәхнәдә. Әле алай юк иде аның. Барыбер ул чыгадыр, җырлый ди, сәнәшәдер. Хәзер күбрәк уже ачылды. Ул минем белән вообще ачылып китте ничектер менә. Ничектер ул менә закрытый булды да, ябык. Минем белән ничектер ачты, потому что бит хатын кыздан бит күп әйбер тора. Мин аңа гел мактый, мин теге сторисларны карасаң да, мин куям да, красавчик дип без. Сразу канатланып китте. Ул миңа бит инде, я говорю, сиңа. Анардан не дождешься, конечно, комплиментлар.
Но мен постоянно айтам, мен білем ол жыршы, алар екінші планетадан. Аларға керек постоянно вдохновлять етерге, матур сөйле. Если алар даже булып шықмай, етерге керек булып шыға, була, сен лучший, сен номер один. Все мына шулай вдохновлять етсең, а за кулисами мен тұрам, понимаешь? Сюда еткеш, так, давай, чтобы ни одной ошибки не было. Шулай булырға тиеш, деп ойлаймын. Оңашылды, әти әнилеріңіз Ришатны неше қабыл етті? Әти әнилеріңізге жол таба алды ма Ришат өзі? Онсы да бек Нешік болды қызық. ол? Тоже бірінші Нешік тақыршында сұрау берелер. міне, Бүтін секретларını сұрап бітіресің сен менен. гіл сір білен яшап болмайын дейл бері. Ашыларға вақыт. Ашыларға вақыт, да, все уже. Так, біздің карантин, біз бит енді Ришат білен таныштық карантин вақыт. Вообще таныштық біз көптен аның білен. Йөрмәдік кіне. Міне карантин ешіктір бізді қауыштырды карантин. Әйге, біз 5 күннен соң ол менің әнеге шалтыратты да. Алло, әнеңіз меше әлі? Нурания апа, мен сіздің, женюсь на вашей дочке дей. 5 күннен өк. 5 күн мына біз изучали друг друга, общаться еттегенде сөйлештік, да. 5 күннен соң шалтыратты да әнеге. Менің әне, аны Эльмираға передайте, пожалуйста, трубканы дей. Менің трубканы әне айта, кімсің ол дей? Таушы бек матур дей, что-то знакомый тауш. Я говорю, әне, говорю, Ришат Фазли Ахмет. Ришат Фазли Ахмет жыршы ма? Я говорю, жыршы. Мен бет аны фанаткасы дей. Только мына туған кім білен құтылағанда, только аны жырларыңына жіберем дей. Радиоға береді құтылаулар. Только Ришат Фазли Ахметнің жырларыңына берем дей құтылауларда. Бәқат ашықшы, мен шындай жырлар бәді, туған күн. И біз әне білен танышырға бет Ришат білен келдік, әне янына. Әне анда как сабантуй, накрыло стол, как обычно. Вот шылай таныш кеттік. Бек әйбәт болды. Қазір әнегіз білен Ришатның мүнәсәбәтләрін енді қоршу оламы деп әйтем, күтіп тұрамы, бәрішілер пішіріп. Әйе, біздің нешектір міне әне... Мен ревновать етмеймін, конечно, да? Постоянно Ришаттан қазір сұрай. Нәрсе пішірем екен, олым Ришат. Нәрсе яратасың, нәрсе ашисың келе. Мен шулай қазір көбірек Ришаттан сұрай. Соңғы йылларда Ришат біраз өзгерді, сен де өзің де айтып өтті, ашықты деп. Бұл өзгерішлерінің сәбәбі нәрседе екен, сендәме ол сәбәбі деп әйтем енді. Ғұммен ғайлы тұрмышында өзгерішлер бар ма әлі? Мен өзімнен мақтарға яратмайым. Тағын айтам да, тағын бір тапқыр. Айтам, но шулайдыр енді, бары бір қатын қызлардан көбей бір тұра. Өзінен де тұра. Мен айтмеймін, что мен гіне, мен аны көтере, мен аны болушам деп. Йо, мен орысша айткенде вдохновитель ғына. Если өзі ішлейсі келмейке, өзі тұрышмас едім, мен ағына, яра әлмер ішлер әлі деп, өзі тұрыша. Бірінші елларда мен қорадым, бітін жырларын топландырдық, нешек нәрсе. Мен аңсарыз айттым, көтерілесің келе екен, менің сөзіні тыңларға керек, потому что мен қазір бітін статистика бойынша бітінсі қорайым, нешек нәрсе керек сеңа. Шуңа мына аннары бірге ішлеп кеттік те. Ну, ошибкалар бола енді ол. Ошибкалар бары бола. Бітін жерде. Ол міне падениялар, ошибкалар да бола. Ол осы болмай. Без этого никак, егезе. Ол міне ошибкалар болғанда, наоборот, рахмет деп айтыр керек ол ошибкаларға. Ол ошибкалар болғаш, наоборот, рахмет айтасың да, тағын уже лучше ішлейсің екінші айбірні. Уже күш жиып, уже біләсің дегенде, аға шулай ішләдім, шулай ішлерге ярамай уже. И уже тағын яқшырақ айбірлерін ішлейсің. Без падения высот не бывает дейлер бет. Бар-бір соңғы вақытта тұрмыш Ришатны бек нықсынады. Ол бет әлі хастаханаға дәген әләкті. Анда бір историясы бар аның, пока мен сөйлемеймін, но аннары, наверное, сөйлермін сәбәбін. Вот, анан бек бір шулары көп болды. Вот, бар причинасы. Вот, аннары, наверное, мен сөйлермін. Жоқ, бір шуларсыз ғына яшамайсыз деп әйтемін. Бір шулар бар енді олар, әйе. Мен бет көбірек легкий раған дей берген, бек бір шылмай. Мен спортта болғаш, меншіктір мен өзім үйренді. Міне менің күні бойы ерім ішлер бойынша. Ол бет болмай, гіл елмайып қына ересің күні бойы да. Түрлі кішілер білен көрішәсің. Аңлашылды. Міне еріні ер еткенде, жоқ еткенде қотын деп әйтерлер бет енді. Сен бұл сөзге біраз ишаре ясап өттің енді. Әммә дә ләкин шулай сорап үтим әле килешәсеңме соң бу сүзләр белән? Килешәм. Ничек уйлыйсың? Килешәм, ничек уйларга монда бик сөйлесе келме, конечно, но мин аны
Білесің нәрседен айта аламын, что келешем деп. Мен вообще шондай кіші, мен, если мен не уверен екен, да, мен лучше айтам yok, білмеймін дейем, и все. Тем, да, нет, не уверенный болсаң, лучше не надо айтырға, алдарға керек, мен кел справедливый болырға, бітін іші справедливый ішлерге керек. И ер еткенде де қатын қыз, өткенде де қатын қыз, но шулай, менә менің знакомылардан қарасам, достардан да бар айырылған семьяларда Айырылған парлар. мудрый, терпеливый хатыннардан мужиклар китмилер. Ничектер тормыш булгач, тормышта төрле хәлләр була. Тормышта более терпеливый, мудрый булырга кирәк. Хатын кыз бит инде ул күбрәк спокойный булырга тиеш. Мужик семьяны тотырга тиеш. Мужикның разный ситуациялары булырга, может сөйләмәскегә кайтып, но ул качыра алмый, ул аны характер белән, состояниесе белән күрсәтергә может. Но ул бит хатыны яратмыйм дип әйткән, яратмыйм дигәнне аңлатылмый ул. Ул мужик килсә, мин сине яратмыйм дисә, да, это уже другой вопрос. Ә менә настроение булмаганда, хатын кыз шул, без бит 21 веке живем, да? Хатын кызлар тоже без хәзер шундыйлар. Машинада күбрәк йөриләр, да, хатын кызлар карасаң, уже каждый машинада Хатын кызлар. Каждый семьяда хатын кызларда машина бар, мужик кешедә дә бар. И хатын кызларда шундай характер китте, что мужик сүз әйтә икән, алар каршы әйтәләр. И менә шул общий язык тапмыйча, компромисска бармыйча, менә шуннан китә разводлар, недопониманиелар. Ну, развод була икән, окей, развод була. Икенче мужик табалар. Икенче мужик, каждый кешенең бар плюсы и минусы. Икенче мужикны табалар, шул мужик икенче хатын табалар. Лучше буламы? Ну, лучше булмый. Все равно ул хатынның икенче минуслары була. Шул жердә плюсы була, икенче минуслары була. Шулай мужикта. Поэтому кавышкансыз икән, бергә торасыз икән, яратасыз, самгал ярату бар икән, сохранить надо. Менә аны. Шуны и мудрыйрак булырга кирәк. Иногда где-то промолчать, где-то иногда она вакытын табып, ну тебя накажу как-нибудь, и можно шундай именно запомнить, да, лучше, как говорится, Мин моны оныттым, әмма истә калдырдым. Да, я оныттым, как будто ваны ишенә, аннары где-нибудь, а помнишь? Шулай бетерергә кирәк. Ну, аккуратно гына инде. Шулай мужик кешедә принижать хатын-кызны тиеш түгел, тоже постоянно чәчәкләр белән әйтер, комплиментлар. Безгә хатын-кызлар күп кирәкми. Матур бер-ике сүз әйтсәләр кулакка да, без счастливы. Шуңа менә Ришат тырыша, он, конечно, әйбер бар, конечно, әйтергә мыйыкмы, но әйт. Әйтәм дигәч әйтин. Ришат жулик тоже, конечно, да, у меня концерт, хай өйрәндем мин, белдем уже фишкалары, нәрсә ул. Концерт биткәч теге бүләк итәләр бит чәчәкләр. Ул бөтен чәчәкләрен ала да, минем янга килә и бүләк итә. Мин сине шул катлы яратам, бу чәчәкләр сиңа дип. Вот хитрёшка, да? А барып 5 меңгә алып булмый икән мин аларны. Хәзер ала башлады. Хәзер ала башлады. Исе гастрольләргә китә икән, мин анда булмасам, у меня доставка җибәрә. Но мин аны бөтен Инстаграмга куймыйм. Потому что үзе дә мен әйтә, бөтенсен куйма ди, пожалуйста. Мин үземнән хочу сиңа приятный ясарга от души ди. Бер вакыт вообще мин Ибрам еладым даже, китте кайдыр гастрольгә, автобуста алар бардылар. И мен бит юл буе менә анда бит ничектер автобуска барганда уйландыра бит ул, юлга карыйсың, уйланасың да. И мен бер момент шунда тукталдым да, ди, уйлап киттем ди. Татишка шундай минем өчен тырыша, ди, шундай этот, ди, что-то хочется меня обрадовать, что-то мне шундай хочет, нәрсә хочет микән. Наверное, iPhone хочет. Кайтканда кредитка барып мен iPhone алганда, и теге машинаның теге бардачогы бар бит әле, бардачка тыкканда ул аны. И мен айтты, машина отыргач, мен утрам машинага, как всегда, музыка включаю, на меня позитив. Он говорит, бардачоктан бирәле минем, говорит, это нәрсәле, күзлекне. И ачып җибәрсәм, и коробка. И мен как будто күрмим, так как коробканы обратно, думаю, ага, телефон үзенә алган, похоже, ди мен дә. Тагы, юк, шунда ди, менә шул коробканы чыгар баштады, анда говорит, күзлек артында ди. Я коробканы күрмисеңме ни, коробка бит сиңа. Я говорю, да, мне, спасибо, дип. Шатланды мен. Әле үзенә алган дип уйлап куйгансың бит. Әйе. Ну, мало ли, кем белгән. Мен шунда да, ничек менә мин ничек мудро поступила. Теге могла сказать, кемгә? Да, миңамы, кемгә бу, кемнеке бу дип. Шунда да кого-то мен не замечаю. Кирәк вакытта сукыр була беләсең икән син Айса.
Жизненные уроки менә шулай инде ул. Мин бит кичкенәдән уже акча үземә эшләп үскән кыз. Кондуктор булдым, констовар саттым, тавыклар сатып, минуска киттек апам белән. Анда бит тавыклар сатканда теге замороженныйлар безгә бирәләр. И выручка булырга тиеш бер выручка. Алар пока син сатасың, алар риләр. Без минуска киттек апам белән. Констовар саттым мин, уже каникулларда констовар саттым. Мин үземә цель куйдым. Беренче зарплатага мин кожаный куртка алам. Самая лучшая куртка у меня будет в школе дидем. Берәр стилистың бармы әллә? Юк, стилист юк миндә. Мин Ришатны дагы бик матур киендереп торасыз дип рәхмәт, әйтәләр. безләр очень приятно. Бик зур рәхмәт. Юк, стилист юк. Мин ничектер менә кичкенәдән киенергә яратам бик матур. Ничектер менә әни дә һаман сөйли, Ришатка да сөйләде, кстати, вот недавно. Эльмира да шундый хитрюшка ди ул, минем дә зарплата алганны беләдер иде, ди, әйтәдер иде. Әни, әйдә киттек, сиңа нәрсә булса да рыноктан алып кайтабыз дип. Мин әнинә китәдер инде шулай, әни миңа ышанадыр инде. Әни думает, хәзер Эльмира миңа поможет, бер күлмәк аладыр инде. И мин әнине сөйләндереп китәдерем рынокка, аннары шул рынокта инде бер матур әйбер күрсәм, әни киеп кенә карыйм да, миннән алмыйбыз, аннары киеп карыйм да, әни алыйк инде, пожалуйста, инде. Яни бит зарплатасын уже туздырып миңа, уже ел буе нигә мин бардым рынокка дип мине ачуландыр. Ачу килеп кайтадыр икән. Акчаның кадерен беләм, поэтому мин в семье экономист, Ришат белән кибеткә барга вообще ярамый. Аның белән крәсин икән кая булса да, ул ике корзинаны ала да, кирәгендә бөтенсе җыя. Кассага килеп җиткәч, мин уже берсен бушатам. На самом деле, менә ул транжира, мин экономист. Бер экономист булырга тиеш ул семьяда. Ришат белән бу ел сезнең өчен гомумән шундый теге дулкынлы булды дип әйтим, дулкын сыман бер күтәрелеш, бер аска китеш дип әйтим дә, аерылышып та тордыгыз. Син дә Ришатны кичердең, менә хәзер сез яңадан янәдән бергә, Аллага шөкер. Эшләгәч, ничек менә күрешергә дә кирәк бит, сөйләшергә дә кирәк. Шалтыраталар миңа бер сораулар. Аерылган вакытта үзеңне ничек хис иттең? Бары Ришат белән күрешмичә тора алмагансыздыр. Бары эш булгач, эшләргә кирәк. Күрештек. Безнең бит концертларда да бергә күрделәр. Как раз анда җәй көне бит авыл көннәре булды, Сабантуйлар булды, запаздалы районнарда булды. И журналистлар да күргәч, похоже, бергә алар тоташканнар. Мин юк, бергә түгел дип уже Тямай белән дә Таймай да безне бит тырышты. Сәхнәләргә чыгарып, пожалуйста, әйдәгез инде все, сез бергә булырга тиеш, бергә эшлисез инде, шундый матур парлар. Вот, бергә кавышкансыз икән, бергә яшәгез, давайте ачуланмагыз инде друг на друга дип, компромисска барыгыз дип. Но бергә эшләдек. Ничектер мин ул эштән уже китеп, үземне эшемә кайтырга, уже Мәскәүгә әзерләнәдер инде. Кичкенәдән бит авылда үскәч, күңел тарта, и муча бик яратам. Свежий воздух, перезагрузка, кислород, әйбәт бит инде авылга кайткач бергә көнгә. Шуны ничектер менә уйлаганда, миңа бер тапкыр язды ул, авылга кайтасың килсә, кайт диде. Мин кайтмадым. Аннары эшләр буенча шалтыраталар иде. Мин ничек языйм микән мин аңа, без бит бергә түгел. Язып булмый бит инде бергә булмагач. И вот кеше аркылы, анардан сорап, менә шулай вот эшләдек. Ну, концертларга ул миңа әйтәдер, менә Нижний Новгородка барганда да. Син бармасаң, мин бармыйм ди. Менә шундый условия куйгач, ничек инде бармыйсың? Билетлар сатылган, группа әзерләнгән. Всё, менә ул специально шулай ясаган, чтобы мин янында булдым. Вот. Но миңа приятно булды, все равно мин тик канатланып китәдер инде. И шулай бергә күбрәк теге проектлар бергә эшләгәч, уже аннары миңа килеп, Татишка, булды инде, ярар. Пожалуйста, прости инде мине, вот мин без тебя не могу, ди. Вот. Анда да сезне пиар ясыйлар дип гаепләделәр бит әле. Теге махсус аерылышкансыз дип әйттеләр. Менә ачыклык кертә әле. Махсус булдымы, махсус түгелме? Пиар түгел иде. Менә булды. Пиар түгел. Илмир үзенең төп сүзен әйтте. Мин уже шоу-бизнестан уже планировала уже китергә. Мин бит уже күргәнсездер, сторисларда күрдем, Мәскәүгә китәм дип. Чемоданнарны җыеп уже все, әнигә дә әйттем, все, полностью шоу-бизнеста китәм. Восстановиться итәм үземнең эшемә. И вот аннары Ришат аны күреп, уже, видимо, борчылгандар бик каты. Юк, син шоу-бизнеста эшләргә тиеш, мине туктатты, син без бергә булырга тиеш. Менә шулай күрешеп, сөйләшеп, уже нормально. И все, и хәзер нормально. Хәзер ду килә бездә бер көндә. Без белән яшәсәң бер көн, чәчләр агарып бетә. Без талашабыз да,
теге қызық итеп сугышып та алабыз ничектер була бит инде шундай бала чага кебек. Ул мине каргады атып теге ата. Я молчи женщина дип. Вот, шундай и ашаларга да бергә пешерәбез. 5 минут уже все без уже теге нәрсә булды, талашканы вообще сразу онытабыз. Шундай бер бар хәзер. Потому что мин ничек уйлыйм, менә тормышта син бергә яши башлагач, кеше бит әле сразу белмисең инде икәнне дә. Синдә үзеңнең характер, аның үзенең характер, воспитание разный. И без бергә менә шул бер расставание булгач уже ул үзеңне яшәп карады бер-ике ай, мин үземне яшәп карадым. Күп әйберне уйладык и анары күрешеп сөйләшкәч уже ул да әйтте, в чем не прав, мин дә әйттем, в чем не права. И вот в дальнейшем давай шундай әйберләр булмасы өчен менә бергә шулай эшлибез. Талашсак та давай 5 минуттан кочакланышып алабыз, үбешеп алабыз ди. И все менә шулай без сүзебездә торабыз. Кем беренче гафу үтенәсең? Гафу үтенәбез нич. Ну күбрәк ул. Күбрәк ул. Уже кеше бит инде все равно. Ул беренче адым ясый, иратларча беренче адым ясый инде сиңа кара. Әйе. Мен бит Илгизә, мин бит кеше белән постоянно аралашам, постоянно разный кешеләр белән дә. И минем бывает иногда тик психолог генә нервничать итеп ала. Вот, и шундай вакытка Решат эләксәм, тагы теләгән башлый. Кызу вакытта ике. Вот, аннары мин теге извиняться ителәм инде, гафу ит, пожалуйста, ана шундай төрле хәлләр була инде дип. Йо, нормально, мине да гафу ит, мин не вовремя гына килгәнмен, да не вовремя оказался не в нужной части, не в нужном месте. Все нормально. Ялгышмасам, Решат белән аерылышуны күреп алгач, сезгә әле давай поженимся тапшыруыннан чакыруда килгән иде әле. Бик кызык булды. Беренче каналны кемдер редактор бугай миңа язды. Вы интересная личность, хотели бы вас видеть на нашей программе «Давай поженимся». Мин әйттем, но если только как главная героиня дим. Вот, алар аннары әйттеләр нинди параметрларын, бөтен теге сорауларга җавап биргән. Ансы да Инстаграмга куйдым, Инстаграмга куйгач, уже Решат уже все пора мириться. Пора мириться. Вот шуннан уже без анда әзгә калды вакыт бугай да. Күп калмады. Без уже күрешеп сөйләшеп алдыганы белән. Все, мин анда сорауларга җавап бирмәгәч, алар мине уже теге повторно чакырмадылар. Менә бармый калдың инде. Үкенмисеңме? Юк, үкенмим. Решатның җырындагы кебек, үкенмә үткәннәргә. Пример шул вакытлар бит анда без как раз вот торып килгән вакытлар безне ул җыр чыгарды үкенмәне. Клипта төштек тә и шул җыр хитка әйләнгәч, и без уже аерылдык как-то вот ничектер шулай булды бит. Менә. Гомумән Решатны сине үпкәләткәндә бармысың? Мине? Әйе. Күңелеңә менә кирип калган очрак бармы шундай менә? Каты сүз әйткәнемсең инде шунда. Үпкәләткән. Ну, ничектер андый әйбер бездә юк. Бездә 4 ел гына бергә. Ничектер менә безнең әле шундай периодлар бит әле. Бергә бергә эшлибез. 24 сәгать бергә. 24 сәгать. Ничектер менә Решат әйтә кайр вакыт мин гыт сиңа хәтле кызлар белән йөрдем ди. Кызлардан тиз туядырым ди. Синнән туймыйм ди. Ничектер менә нәрсәдер бар да. Я говорю, мин син хатын түгел бугай, мин синең дустың похоже ди, мин дә мин әйтәм. Юк, син менә хатын да, дуст да ди, апам да ди, советчик да, продюсер да, администратор да, все в одном лице ди, мин әйтәм. Я говорю, ну ладно, ярар ди мин дә. Ярар ди мин дә, дальше теге не развивай ул теманы. Үзең гомумән иратлар белән күп очраштыңмы соң Решатка кадәр? Решатка хәтле минем отношениялар узак иде 4 ел. Вот, но мин кияүгә чыкмадым, ул миңа 2 тапкыр предложение ясады. Мин уйлыйм. Аны әни әйтә, нигә син уйлыйсың һаман? 2 тапкыр предложение ясады. Әнинең юбилеенда килеп предложение ясады туганнар янында. Мин әнигә әйттем, әни, я еще свою судьбу не встретила дидем. Үземнең тиң ярымны очратмадым. Әйле очратмадым дидем. Син ничә яшь бит инде уже пора. Я говорю, Евгения, яшькә карап түгел, менә говорю, монда булырга тиеш дидем. И все, и вот анары таныштык Решат белән. Решат белән без бит вообще таныш идек. Просто без бергә булмадык. Аның вообще отдельная историясы бар. Узак анда. Бер сутка утырабыз, сөйләсәм. Димәк инде Решат синең тиң ярың булып чыккан. Шуны көткәнсең. Әйе дип уйлыйм. Мин бит даже когда Решат белән таныштым,
3 ел мин аны күрмәдем, и концертта күргәч, беренче рәттә әни белән утырдык Солянкада концертта. Мин әнигә әйттем, әни, Ришат чыкты җырларга, мин карый алмыйм аңа, все, мин карап утырам идәнгә. Әни әйтә, нигә карамыйсың концертны? Әни, мин Ришат Фадрахман хатыны булсам, мин иң бәхетле хатын булыр идем дидем. Менә. Шулда, без әле бергә йөрмәдек, без әле только таныштык кына, и все, друг друга без оныттык инде, все, таныштык, и все оныттык. Ничектер менә шулай әйткәнмен мин, вот, или күңелгә кереп калган микән ул миңа. Хәзер төрттөрә инде ул миңа, конечно, ага, ди миңа әйтә. Понятно, сен гет мине яраткансың, күптән икән ди. Калатланып китә тагын. Ну, аңа да рәхәт бит минем белән. Әлбәттә, менә ул аерылу, без бит аерылгач, менә җәй кенә бит инде ул безнең булды. Без уже все, без утырып сөйләштек, әйттек, все, сен үз юлың белән барасың, мин үз юлым белән барам. Теге нинди булса да, помощь кирәк булса, давай, мин дә булышам, кулымны ярдәм итәчәм, ул да миңа ярдәм итәчәк. Ничектер менә шулай без аерылдык, нормально. Аны турында мин ачык сөйләмәдем, мин турында ачык сөйләмәдем, потому что без ничектер менә безнең юк иде андый негативный әйберләр. Ул бит вообще простой кеше Ришат. Ул сәхнәдә чыккач шундый гына сөйкемле елмаеп кына ул җырлап йөри. Идә дә ул шундый вообще Салават абый икенчесе менә инде. Салават абый юморист. Ришат та шундый юморист. Аны белән бик кызык. Өйдә хуҗабикә булып буламысың? Өйдә булган да юк инде без. Менә авылга кайтканда гына мин пешерәм. Казанда вакыт юк. Менә иртә белән торып завтрак готовлю. Менә королевский завтрак. Мин завтракларны яратам пешерергә күбрәк. Разные брускетлар, шундый менә кашалар минем бит инде теге спорт белән шөгыльләнгәч. Күбрәк шундай белән яратам мин. Ашарга пешергәндә Казанда вакыт юк. Казанда без эшләр буенча күбрәк чабабыз. Авылга кайткач, анда ял итәргә вакыт бар. 1-2 көнгә кайтабыз перезагрузкага, мунча кергә, ял итәргә. Шунда мин уже пешерәм. Ну, нәрсә Ришат ярата безне? Ат ите ярата. Аш пешерәм инде. Мучной күбрәк пешермим, мучной, потому что Ришат та хәзер мучной яратабыз инде. Ну, өйдә пешергәч, аны бөтенсен ашарга кирәк бит. 2 кешегә. Поэтому бер көнне мин эчпишмаклар пешергәч, ничә 15 штук чыкты минем. 2 көндә ашап бетердек. Аны решили, что не готовить, не готовить, пешермәскә иде. Күбрәк ашлар пешерәбез иде. Ришатның тагын иң яраткан ризыгы ат итеннән кала, бәлки бәлеш яратадыр. Нәрсә яратасың Ришат? Нәрсә белән сыйлыйсың? Аңа самый главный ит булсын, ат ите. Шул ат итеннән нәрсә булса да пешерергә можно. Ашмы, второймы, бәрәңге беләнме? Ну, күбрәк ярата инде ул аш. Аш ярата. Иртә белән, кич белән, обедта булса аш, все. Беләм кирәкми. Бик җайлы икән бит алай булса, аш пешерергә булгач. Ришатның без беләбез бит инде баласы бар. Һәм сезгә бу сорауны инде еш бирәләрдер. Аралашуга каршы килмисезме дип әйтим инде. Юк. Нормально. У меня вообще вопрос не касается. Әйе. Мин аны сөйләшәсем дә килми. Ничектер үзе белә. Кимчелекле ягың бармы синең тәтишкә? Минемме? Әйе. Кайсы җирен кимчелекле микәнне? Шундый кызык. Ой, бик каты. Минем характерны. Мин Ришатка медаль бирер идем. Теге медальләр бирәләр бит за терпение жены. Шундый авыр холыклымы син? Юк, барыбер инде ничектер менә авылга кайткач та мин иногда уйлыйм, мин дөрес эшлим икән, дөрес түгелме, Ришаттан сорарга уялам, конечно, но авылга кайткач мин белән сөйләшәсем килә, мин белән сөйләшми. Аннары мин уйлыйм, может, мин күп сөйләшәм микән мин, или күп сораулар бирәм микән мин аңа. Мин следствиедә эшләгәч бит инде өйрәнгән анда теге Допрос. Ришат, ди, бер көн әйтәм, нәрсә әйттем мин? Нәрсә әйттең син? Ничектер шулай үсә. Ачуланмыйм мин аңа. Кимчелек, нинди кимчелекләр? Сез күрәсезме аларны? Мин белмим бит инде аны. Мине мактыйсыз да, Татишка молодец, Ришатка. Мин нәрсә әйтәсем килә андый сүзләргә. Ришат үзе молодец. Мин вдохновлять итәм менә, мин ничек менә муенны борам ничектер да, менә ул бит үзе эшләй. Үзе сәхнәгә чыга, үзе җырлый, студияларга барып яздыра җырларны. Мин аны только вдохновляю гына. Дөрес юлга бастырып, матур сүзләр әйтеп, ярты эшен алып, үз өстемә эшләп, булышып күрсәтәм, что менә тукталырга ярамый, алга, только алга мин аңа әйтәм.
Ері болып шықмай екен, тоқтал, но артқа барма. Тоқталып қал, әзгіне, передохни, воздух возьми и тағын алға. Міне шулай, біз бірге сөйлесіп отырамыз дағым білем, бірге шулай ішлейбіз. И бүгінгі күнде міне Ришат молодец. Мен аны вообще молодец дем, что ол өзі тырыша. Әлі бірінші елларда олай тырышмайды әлі бек қаты. Нешіктір міне ол, видимо, сомневаться етті әлі. Болып шығамы, болып шықмаймы, татишка бет шоу-бизнесті эшләмәгәч, кім білген нәрсе бола деп. Мен нешіктір міне кіріп кеттім де, я говорю, все, сен боласың номер 1 дедім. Все, обещай ала берса. Ну, шулай бит инде Ришатны неше мыңлы тауышы нинди. Бөтен халық белергә тиеш Ришатны. Неше ул җырлый. Аның бит ничектер менә авыр әйтергә инде. Ул үзе генә бит инде. Әнисе юк, әтисе юк аның. Ике абые бар, булышып торалар, поддержка. Без сөйләшәбез, хәлләрен белешәбез, кунакларга йөрибез, алар да безгә киләләр. Былай поддержка все равно абыйларның бит барыбер үзенең семьялары бар, үзенең балалары бар да. Алар көне төне утырамыйлар Ришат белән дә. Но без йөрибез алар кунакка, Ришатка алар киңәш бирәләр күп. Шунсы шей бигә мен уважать итәм ике абыйын да. Былай әти әни барыбер терәк бит инде да. Әни там бурышып алырга тиеш, әти мужской совет бирергә тиеш. Менә шунсы барыбер Ришат бик расстроенный йөрде инде ул. Менә без беренче елларда йөргәндә әле как-то әзгенә депрессияларга бар иде шундый көннәр. Я говорю, син нигә депрессуешь? Нәрсә? Дөнья бит тукталмаган. Алга таба яшәргә кирәк. Син әле молодой, 30 лет. Әле у тебя все впереди дим. И менә шулай вдохновлять итеп уже ул көч алып, яңа сулыш алып, я буду стараться, я буду диде. Ришатның нәрсәгә ошуы килә? Нәрсә Ришатны шигырьдән чыгара ала менә? Аны уйларга кирәк. Бездән кабынып китә ала. Белмим, ул шул хәле спокойный кеше, мин аңа иногда аптырыйм. Мен нәрсә булса да әйтәм дә көлдереп. Ярар ди. Очень терпеливый кеше. Кабынып, юк, андай әйберләр күргәнмен. Кабынып китергә беләсезме нәрсәдән мортыл? Менә көнләшү. Әзгенә була. Шуннан да әйтә башлый, тертерә башлый миңа. Нигә анда азак буласың, нигә анда нәрсә? Кем белән телефонда сөйләшәсең, шул хәлле ди. Шундай бер була. Сезнең ошуны китергә ала торган берәр әйбер бармы соң? Нәрсәдән менә Мин шигырьдән чыга аласыз? Мин ошуны китергә вообще 5 секунд. Ничек менә ошуны, мин теге негативный кеше түгел, мин позитивта гел менә. Теге ошум чыга да минем, аннары мин уйлыйм. Дөрес эшләдемме мин? Нигә әйттем микән? Нигә күрсәттем микән? И мин сразу гафу үтенәм. Менә шундый кеше мин. И 5 минуттан уже онытам. Мин әйтәләр, "А син только же обиделась". Да? Менә шундый мичектер менә мин алга таба сразу мин бүгенге көн белән яшәмим, иртәгә турында уйлыйм. Нәрсә җәй көне, вот мен җәй турында уже уйлыйм. Нәрсә яңа проектлар эшләргә җәй көне 2нче елга концертларны оештырабыз, планлаштырабыз хәзер. Вот шулай. Нинди хыялың бар дип сорыйм әле? Иң беренче хыялым минем әни 100 яшькә яшәсен. Әнием бик каты әнине яратам, миңа терәк, минем иң яраткан кешем әни минем. Минем подружка да ул минем. Ул бит дуслар күп булмый. Менә минем апам, әни ул минем иң якын дусларым. Былай Ришат номер 1 булганда, тоже минем хыял. Мин аны должна сделать, без аны бергә алга таба булдырга тиеш Ришат белән. Вот, тагын ди хыял бар минем. Үзегезгә кагылышлысыз? Миңа үземә кагылышлы. 3 бала, 2 кыз, 1 малай. Менә кисеп әйтеп куйды. Нинди хыялларым бар инде менә. Исән сау булыйк, самое главное. Былай хыялым зур үй төзеп, матур итеп, семья корып, балалар йөгереп йөрсеннәр, менә шулай хыяллар. Бик күркәм хыяллар дип әйтим, нишенга ашуына ышанып калабыз. Бик зур рәхмәт Илмир әңгәмә өчен. Бик кызыклы әңгәмә булды. Сиңа үзеңә дә ничек соң әңгәмәбез дип сорыйм. Зур рәхмәт, Ригә, синең белән вообще миңа рәхәт всегда. Бик зур рәхмәт Илмирга. Киләсе очрашуларга кадәр дип сау булашабыз сезнең белән. Сау булыгыз. Сау булыгыз.